Алар киттилер. Алар киттилер. Тыныч. Кыштырдамагыз. Шәүләгән алар киттеме? Елга артында, яшел үләндә, җилкәләрендә кырыч таяклар, яшел башлыклар, кара итекләр. Ахрысы ана бүрене. Китәләр. Китәләр. Бөтенегезгә хәбәр итәм, таралышыгыз. Яшерен урынына. Барыгызга да урыннарда калырга. Җир астында тапмаслар. Адымлап, яшеренеп кенә, ботакларга басмаска. Шәүләгән, ярый да синең канатларың бар. Сезгә буйлары җитмәс. Аларның да канатлары бар. Балаларны саклагыз. Алар һәр вакыт кайталар. Узган юлы боланны алып киттеләр. Аннан шунда ук тышканнар артыннан килделәр. Ата-аналарын үтерәләр, ә балаларын бөтенләйгә алып китәләр. Куяннар үрчемәскә карар иттеләр. Ә сыерчыклар бүтән кайтмаячак. Алар көньякта барысы да икенче төрле дип өметләнәләр. Бөтен җирдә бер төрле. Качарга, качарга, качарга. Әнинең күзләре соры, һәм йоны да йомшак. Ул мине соңгы тапкыр үпте дә китте. Качарга, качарга, качарга. Яшеллекне хәтерлим, энәләрне хәтерлим. Шәнечкеле чыршы энәләре. Җылы сөт, ак сөт. Кара итекләр, көчле тавышлар, кызыл күлдәвек, тып, тып. Әнинең ишеннән качарга, качарга, качарга. Йолдызлар кабынганда елыйсы килә. Йөгерәсең, йөгерәсең, һәм эштә салкынлык, ә аннары берни дә юк. Кеше куллары, шома тән, ак бүлмә, кызыл нурлар. Ә хәзер урамда балалар шаулаша. Һәм машиналар, һәм балалар, алар уйныйлар, көлешәләр. Аларга шундый рәхәт, алар бергә, алар көләләр. Сөт эчәсе килә. Яки үлән өзеп кабырга, һәм шул әчелекне чәйнәргә. Яки җылы ак сөт, җылы ак сөт. Табиб Шварц әйтә, мин шигырь язарга һәм аңа күрсәтергә тиешмен. Тик мин аңа бер нәрсә дә күрсәтмим. Минем иҗади дәртем юк дим. Мин иҗади кеше түгел. Кызык түгел бу миңа. Ә шигырьләремне ашыйм мин. Тулысынча, кагазе белән бергә. Гөрләвек, күгәрчен, кара чәчәкләр, шикерткә кебек алар, сукыр тышканнар, утлы күмердәй боланның күзе, сагалый үлем, дерелти үзе. Төнбоеклар арасына төшеп югалам, кара суда коенам, бар да кара, карлыган да кара, кара чәчәкләр, кара чәчем йөзә суда, кара күз яшем. Оля, Оленька, ни эшлисең син анда? Оленька, барысы да яхшымы? Алло, Вить, ул ишеген бикләгән, ачмый. Ни эшлим?
Оленька, мин сиңа яңа күлмәк алдым. Кәнфитләр төшкән. Ул шундый матур, телисеңме мин аны сиңа күрсәтәм? Оленька, безгә мәктәпкә әзерләнергә кирәк. Оленька, аш инде зинһар, кызым, аш. Шандыр оğanlarına kelgenimde, olar beştir. Onun birisi Silövşen'in karakterine bəyli. İkincisi, Tınlovşen'in keyfi, egileyye ki bulay bulu. Üçüncüsü... Degeni gördün mü? Korkunuş mu? Normal kebek. Sen onu eybetlep koradın mı? Tekelip koradım. Yakından koradın mı? Yanaşada basıp durdum, 1 metrda. Barsı da normal yanı, birini de yok. Gülmegi de eybet, genfikler bilen şapırıyım. Ağzından istileme. Emin istemedi. Yok ha. İslerge kire gidin. Emin tanış bulmagan kızlarını islemin. Tanışlarını istiyorsun mu? Katya, eğer onun kıyafeti şundayken, no başı, o bir teleminim ona kızıp düşken degen anlatmayın. Minut var bir, bana dik buruklu kız. Neyde yoklayın yokla şunu. Sinişe kışı turunda onun başı boyunca bana fikir yurtalasın, he? Kişi turunda başı boyunca arkadaş. Sen şunday iskitkiş. Sen bizim bağrımızın da yaratasın değil mi? Her kimden nerse de bulsa dobasın. Sen bizim iski kişi. Baba, en mühimi başın nindi bulu tügül, işinden iyi bulu. O. En mühimi başın indi değil, işinden bulur. Bu benim yeni status. Arkadaş, eminim başta nerse ekenini bilesin mi? Baba, senin adı ötelişil. Mine o senin yanına barıp oturgaç korkma beni mi? Mine ikimizni ayırıp sizni birge oturturlar, mine şu vakitte korarmın. Men korkam deb o'ylaysan mı? Korkasın, nişip güneri. Gördün mü, lineykada Leonardo da senin familiyana жеткәч, tegi bürünün ağzından silege yağıp düşenin. Asfaltga kimmek? Kubek şekilli. Bir şey barda ibad bolacak. Men negadir barışılmayım. Bari tek tağın bir sınıftaş. Mena bari bir. Mağırdıydı. Sen dondurma yaratasın mı? Dondurma. Yaratan. Emin hanım, görev. Глеб Данилович, Глеб Данилович, тағы зәлі зинһар үшін, тыңла
Туктагыз әле. Нишләп сез миңа кулак салмыйсыз? Глеб Данилович. Евгений Леонардовна булды инде. И сәнмесез Юрьевна. Аглая Юрьевна. Біз сізні күптәннән көтәбез. Мин һәм Евгения Леонардовна, исәнмесез? Исәнмесез? Минем кичә берни дә килеп чыкмады. Без полициядә булдык һәм борчылырлык берни дә юк. Миңа полициядан шалтыраттылар. Мин алар белән сөйләштем. Шулай булгач, без соң мин һаман моңа ышана алмыйм, Глеб Данилович. Ходаем, соң бу бит котышкыч, сез аңлыйсызмы? Мин аны Леонардовна булды инде. соң мин әйтергә теләгән идем. Зинһар өчен тынычлап. Biz sizin bilen bu halde görüştük. Bu problemini pozitif yoktan çözülüşün taptık. Vay bulgaç. Min aytar idim. Birinciden ul malay özü gayetli. Ulanın karandaşını olgan. Соң Глеб Данилович, күрдем мин ул малайны. Аның кулы бәйләп куелган. Ата-анасын да күрдем. Глеб Данилович миңа шундый оят. Bak diye, alarının bir nindide dağvaları yok. Benim uylamuşa bu turda sürüşüp de durası yok. Burası da iyi ben. Biz rayondağı aldırma mektep. İlk birinci bulup bizde başlı kız peyda buldu. Gımımendir sürekli şikayetlerge. Tabiat balası. Biz yarım hayvan balalarını garmoniyeli rəvişdə Rusiya məktəb proqramlarına kiritib veru üçün grant aldıq. Əli kiləsi yılğa dağın 4 balanı jiyib planlaşdırıla. Білесізбі? Мында мин ғайыплы. Әйе, бүтін ғайыпны таныйм һәм тулайым үстіме алам. Чөнки сезнең кызыгыз белән Аркашыны бер партага мин утырттым. Аркаш ул безнең сыйныфтагы иң яхшы укучы, бүтән олимпиадаларда җиңеп бара. Аның риторика, астрономия буенча да иң югары күрсәткечләр. Һәм менә мин уйлаган идем. Уйлаганым. Глеб Данилович! Гафу һәм менә мин уйлаган идем, сезнең кызыгыз Аркашы белән бер парта артында утырса, безнең гимназияга ияләшеп китү аңа яхшырак булыр дип уйлаган идем. Ну, кешенең карандашын алмас кайды. Үземнең карандашын алсалар, мен аның бурынын эшләр идем. Глеб Данилович, сез уйламагыз. Без ирем Витя һаман әйтә, без бит субсидия буенча гариз төзедек. Барысы да бетсә ди. Siz ne söylüyorsunuz? Nişik bitse? Hele burası da boşana gına bir. Bizning sizge şunday taqdimimiz var. Biz Olga'ni bularning yuragine yakın olmağını diler edik. Umumen siz karşı gitmeseniz, biz Olga'ga grant bererge oylagan edik. Grant? Grant. Departamentda men bilishdim. Biz Olga'ni Olimpiada hazırlarga tiyir. Öz olduna getirasizmi? Burri boshli qiz Olimpiada jinguvchisi. Бик зур рәхмәт сезгә, Глеб Данилович. Сәдип тә әйтергә белмим. Сез шундый киң күңелле кеше. Бик зур рәхмәт сезгә. Siz нәрсәйді? Үзіміздің оқушыларға buluşu біздің үшін бик Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, Глеб Данилович. Бик зур рәхмәт. Қушығыз. Sağ olun. Евгений Леонардовна. Әлбәттә, бу бит безнең бурычыбыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Қушығыз. Сау булыгыз. Глеб Данилович, туктагыз әле. Сөйләшеп бетермәдек. Ну, Евгений Леонардовна, Глеб булмый Данилович инде. булай булмый, аңлыйсызмы? Сары дымлы җиргә кар төшкәч,
Аяк izleri көз яшьләренә шаган. Тып-тып елап, төлке баласы йөгереп узган. Аның артыннан тәре сыман эз калдырып кара карга. Әйтерсең лә ак кагаз битендәге бизәкләр. Мәктәп дәфтәрендәге шикелле. Кай вакыт кызыл тамчы да тама. Кемдер тәпиен яралый. Андый вакытта шушы тамчылар буенча барабыз да кемгә шакыйбыз. Дуслар, чыгыгыз. Бу без сезнең бүреләр, иң яхшы дусларыгыз. Без сезне дәваларбыз. Безнең барыбызга да җиңелрәк булыр. Мине әни шулай өйрәтте. Аннары үзеңне рәнҗетергә юл куймаска. Үзеңне бер качан да рәнҗетергә ирек бирмәскә. Түзеп торганчы үз тәпиеңне тешләп атырга. Ул шулай әйтә иде. Үз тәпиеңне тешләп атырга. Bir kim bilen söyleşmeysin. Şolay mı? Anlaşıldı. Öyle. Nerse buldu sana? Öyle yılama. Su vereyim mi? Süt? Belki tundırma? Tundırma yaratasın mı sen? Tundırma yaratma özüne bir nerse. Kişilerni yaratasın mı sen? Mina kalsa sen alarını yaratasın, dik korkasın. Şolay mı? Виктор? Hayır. Ben senin etiğin turunda söyleşmekçiydim. Sen onu tişlegensin. Oşak bitirgensin diyerlik. Tek bilesin mi nerse? Ben sizin fotoğrafdaki kameralarını koradım. Benim sana bir neydi sorağım da yok. Виктор o'zi qayerda? Tekniklidir, yushqan qoldi. Bir topqir tishlarga mumkinsin. Ikki saqlanish arasida da yo'q. Tekniga bunda yirtqichlik. Bu programma uchun to'liqcha men javob beraman. Senin için, uyan başlama olay için, Silevsin ayaklı kız için, varağız için de min cevap verem. İkmanısı en mühimi değil. Öyle. Sen şiirler yazmışsın. Sen hamanda şiirler yazmışsın.
Biz bit килешенгән идек. Бәхәсләшмә. Аңлыйм. Илһам килми. Тик мин сиңа бер сер ачам. Бер нинди илһам дигән әйбер дә юк. Аның табигатьтә булганы да юк. Bu programmаны эшли башлаганда мин бит барсы да башкача булыр. Төрле башлангычлар берләшеп, ягъни табигать белән кеше берләшеп, ниндидер уртак җимеш бирер дип уйлаган идем. Табигать бит башкача тоемлы, башкача ярата. Кеше шуны аңлатып бирергә сәләтле. Ул вакытта бер нинди рухлану да кирәк булмас иде. Оля, син мине алдалыйсың. Син ялганчы, син алдакчы. Син шушы вакыт эчендә гел шигырьләр язгансың. Ә миңа әйтмәгәнсең. Мин сиңа кушкан вазифаларны үтәр өчен мин нишләргә тиеш? Евгения Леонардовна һәм Глеб Даниловичны мәктәптән куырга. Яхшы. Юк, бу финиш, бу бик авыр. Дөресрәге, бу бөтенләй мөмкин түгел. Кич ашханәдә кәтлек бирделәр. Дуңгыз итеннән. Минем элек дуңгыз итен ашаганым юк иде. Ә миңа ошый. Белмим, миңа калса шакшы. Әйбәт котлетлар. Ошамаса ошама. Кишер сыра. Синнән моны ишетү бик сәер. Бу бит ит, кыркәҗәләре, йырткыч хайваннар түгел шикелле. Соң минем бит аякларым гына кыркәҗәсенеке. Ә менә мин белмим. Бер яктан ашап карыйсы да килә. Бер генә тапкыр булса да. Икенче яктан үземне мәҗбүр итә алмыйм. Ничектер күңел кайтарыш. Синең бөтенләй дә проблемаларың юк димәк. Бу аяклар белән парта артына утырып кара. Мин егылып төшмәс өчен ярты дәрескә кереп утырам. Яки бәдрәфләр, гомумән алар көмешен эшләнгән. Аматур язу үрнәге. Инде матур язу. Мин бу хакта гомумән дәшмим. Ручканы нәрсә белән тотыйм мин? Мин үземне гарип итеп тоям. Ә мин үземне булдыксыз итеп сизәм. Ярар инде сезгә җитте. Барысы да менә дигән. Үзегез булып калыгыз. Гарипләр, булдыксызлар, булар бар да үткәндә. Юк, мин үткәндә икәнен аңлыйм. Тиздән барысы үзгәрәсен дә аңлыйм. Синең яртылаш булуың да шәп тә. Йырткычлар. Инде йырткычлар тагын. Соң алар бит хәзер беренче сменада укый. Һәм без алар белән кисешмибез кебек. Тик кичә мин күсәк кыйрыклы кыз күрдем. Ул йырткычлар белән бергә иде. Аның әйтүенә караганда, имеш безне тиздән берләштерәләр. Кабзда. Әйе, мин бу хакта уйлаудан бер калтырый башлыйм. Аю башлы Анатолий Геннадьевич директор булганнан бирле. Димәк, алар безне берләштерәчәк, шул йырткычлар белән кушачак. Алар безне тату яшарлар дип уйлыймы? Ә сез аның нәрсә кылганганын күрдегезме?
Бүре башлы кызмы? Әйе, бүре башлы кыз. Ул акылдан язган. Сез аның әтисе турында ишеттегезме? Ә географ белән булган яңа очрак безне кушмасалар гына ярар иде. Йокыдан уянгач, тиз генә торырга һәм физик күнегүләр ясарга кирәк. Яңаданмы? Ничектер исәс шеф? Дус шулай ук күңел әйберләр исәбенә керә, чөнки бер яктан ярату рәхәт. Шәраб эчү кәефне күтәрмәсә, аны беркем дә яратмый. Икенче яктан яратылу да рәхәтлек бирә, чөнки бу очракта да аның күңелендә мин яхшы кеше дигән фикер туа. Ә бу һәрбер кешенең көчле теләге. Ә яратылу димәк, үзең хакыңа бәя арту. Гаҗәпләнү объекты булу да шунда рәхәт. Ул дәрәҗәгә бәйле. Шулай ук мактау объекты булу да күңелле. Мактаучы да рәхәт, чөнки ул сине хөрмәт итүче. Һәм дусты. Менә шул аңлашылмаса гафу ит. Ни өчен? Бу бит инде күптән булды. Менә, берни дә күренми. Ул күптән төзәлде. Мин үзем гаепле. Синең карындашың төшеп киткән иде. Һәм мин сиңа ярдәм итәргә дип күтәреп алырга теләгән идем. Безгә бит инструктаж үткәрделәр. Евгений Леонардовны баштан ук сезнең әйберләрегезгә кагылырга ярамый дип исәткән иде. Оля, ана синең аркадаштан куганнар диюләре дөресме? Беләсеңме, ул бит хәзер безнең белән интернатта эшли. Вахтада утыра, смена ашынганын тикшерә. Аның кыяфәтен күрсәң? Глеб Данилович, элеккеге директор. Ул да хәзер бездә эшли. Урам сыгыручы булып эшли. Сине бер кайчан да иркәләп. Эләктереп алырсың дип уйлыйлар. Сине ерткач, ташланырсың да ашарсың дип уйлыйлар. Ә мин алай дип уйламыйм. Шимбә көнне мин гаражлай барам. Миңа анда барырга кирәк, Аркадий. Мин ул тылсым шәһәрдә берәр күрергә телим. Мин синең белән Аккар, соры, берни дә барып чыкмый. Үләннәр, энәләр, кара итекләр, кызыл тамчылар, күк-күкрәү. Качарга. Әни, сине Чехов урамында күргәннәр дип әйтәләр. Тылсымчы сине тоткынлыкка алган диләр. Һәм синең колакларың, алар минеке кебек үк. Һәм күзләрең. Әни, мин Чехов урамын аркылыга буйга йөреп чыктым. Тик сине бер кайда да очратмадым. 1 ел эзлим, 1 ел сине таба алмыйм. Ул күченеп киткән әлеге тылсымчы. Аның өе белгенлеккә төшкән. Ул хәзер гаражда яши, кайдадыр шәһәр читендә, мин белмим. Күптән түгел бер малай ул гаражның кайда икәнен беләм диде. Ул кеше башлы малай. Тиздән, бик тиздән без бергә булырбыз, әни. Шул
вакытта мин син мине туйдырсын өчен генә яныңны сыйпармын. Синең сөтеңне эчәрмен, елармын һәм шыңшырмын. Чөнки синең сөтең дөньядагы иң тәмлесе әни. Чөнки синең яның иң җылысы. Оля. Оленька. Барысы да яхшымы, Оленька? Син кая, Оленька? Оленька. Оленька. Мин синең белән сөйләшергә генә теләгән идем, Оленька. Син миңа бер кайчан да бер нәрсә сөйләмисең. Оленька. Мин бары тик син мине әни дип әйтерсең дип көткән идем һәм шуны теләдем, Оленька. Оленька. Минем бит бер кайчан да балам булмады, Оленька. Сине күргәч, Оленька. Оленька. Мин яратам сине, Оленька. Синең күзләреңне, борыныңны, колакларыңны, синең күңелең мәрхәмәтле икәнен беләм бит мин, Оленька. Оленька, телисеңме, мин үземә нәрсә дә булса күчереп утыртам? Телисеңме? Телисеңме, тәпиләр, койрык, нәрсә әйтәсең шуны, Оленька? Табиб миңа яңа койрык табып бирәм диде. Хәзер бит безне барыбер мутацияләячәкләр, берләштерәчәкләр, ә мин үзем, Оленька. Мин үзем, ишетәсеңме? Мин үзем үземә нәрсә дә булса күчереп утыртырга әзермен, Оленька. Бары тик сиңа якынайыр өчен, Оленька. Бер күлек. Сың менән нәрсә калган иде инде сезгә монда, Җитмәсә сезнең арттан мин. Никтер озаклады әле ул анда. Бәлки ул аны таныгандыр. Бәлки ашагандыр инде. Юк ахырсы, барда тыныч. Беркем дә кычкырма. Алайса ник чыкмыйсың ул, Сөйләшәләрдер. Глеб Данилович үзе утырадыр әле. Ул бит бер сөйләшә башласа тиз генә торып китә белми. Инде хәзер мәктәп директоры да түгел, урам себерүче генә. Тик шулай да бер авызын ачып утырса, утыра да утыра. Евгения Леонардовна! Сіз неге келіп мұнда келдіңіз? Бүгін бит елка
китә белмим мин. Анда да утыра алмыйм. Теге явыз аучылар килерләр дә, нәрсәне дә булса күчереп утыртырлар кебек тоела. Соң әнә кичә ашханәдәге Алюнага борын күчереп утыртканнар. Борын? Кемнекен? Кемнекен? Бурсакныкы. Ә мине бөтенләй сол чаңга. Я булмаса, кара йыланга әйләндереп куярлар. Соң без бит анда инде барыбыз да күптәннән язып куелган. Аларның бит анда график, кемнең нинди хезмәт күрсәтүенә карап трансмутация ясыйлар. Тынышланак Зәлия. Яисә монда безнең бөтенебезне хәзер мутациялиләр. Яисә тотып ашыйлар. Аркаш, ә сезне кичә аның күргәннәр. Без сөйләшеп кенә утырдык. Ул миңа җаны басый барган рөхсәт итте бит әле. Нәрсә? Кара Аркаш, син аны сыйпап ошадымы? Аркаш! Апа, син хаклы булгансың. Аның авызыннан сасы ис килеп тора иде. Фу, башта ук әйттем мин сиңа. Соң, аның исе миңа теге вакытта ук линейкада ошамады. Стиләгә еширгә тамганда. Ай, Аллам, соң бу нормаль күренешме инде, Мәктәп укучысына 25 ел буена минем укучыларымның берсе дә алай сасып йөрмәде. Нигә соң сез аннарсың? Яклап чыктыгыз. Акчалы так крат бирдегез. Соң, күрсәтмәләр шундый. Күрсәтмәләргә каршы бара алмыйм бит инде мин. Менә утырыгыз инде хәзер шунда. Куак төбендә тын гына күрсәтмә. Ярар, булды, җитте, озакка китте бу. Күңелегез булдымы? Әйдә, кайтабыз. Тиз. Yok, biz tanış түгел. Biz tanıştık, mıyıklarını kişkine de b***rem. Gumumen, siz olasız mı leydi yok mu? Bırakız. İngilizce karıştılar. Barısı da natural. Bırakız, kümesiz. Derin. He? Yarı. Bırakız, barısı da klient için. O hazır düşlemeyin de. İyi, bugün. Dilişem. Lakin benim alar bilen nişik osaplanganını bilseniz idi. Olarını nişik yaratkanımını bilseniz idi siz, he? Benim kömürlük işim. Nişik bu de? Der şunday bey. Kudayımınsı kirek mi? Kudayım, düşlüğüne kurma, kudayım. Kudayım düşledi. Kulum. Kaçtı. İyi doktor, o kaçtı. Tabipsiz iştesizmi? Ol bir fayda da yok. Yok, biz garajına eğlendirip aldık. Bir kim de yok. İyi, olar isen. Tırnalgan. Birsinin kulu yaralangan, biraz ayağı. Gimnastkının biti tırnalgan. Barısı da aptıraştı. İyi, yaşayacaklar. Kız bir fayda da yok. Ular eğitimçe ormanga gitken. Garajda bir iki ton tağı. Ormanına aykap şağaga. Гөрләвек, күгәрчен. Кара чәчкәләр, шикерткә кебек алар, сукыр тышканнар, утлы күмердәй боланның күзе, сагалый үлем, дерелди үзе. Төнбоеклар арасына төшеп югалам, кара суда коенам. Барда кара, карлыганда кара, кара чәчәкләр,
Кара чәчем йөзә суда, кара күз яшем. Әни, беләсеңме? Бу дөньяда барыннан да бигрәк нәрсә телим мин. Бәлки уйныйсың киләдер? Юк, әни, тагын уйлап кара әле. Бәлки ашысың киләдер? Мин сине ашатуыңны телисеңдер. Юк, юк, әни, минем ашасым килми. Нәрсә аласың? Сөт. Минем сөт эчәсем килә. Җылы, тәмле сөт. Ә тагын, телисеңме? Мин сиңа шигырь беләсеңме? Доктор Шварц әйтә, ул әйтә, шигырь язар өчен иҗадият кирәк түгел. Тыңламасын. Алыйбыз. Бу шигырьләр. Минем синең шигырьләрең